Парламент атналыгы кысаларында Татарстан Дәүләт Советы депутаты Николай Нефёдов Зәй районы халкын кабул итте. Илдәге вәзгыятьне исәпкә алып, мөрәҗәгатьләрне тыңлау онлайн форматта узды. Шатлык социаль тернәкләндерү үзәге директоры Гүзәл Курбатова депутаттан көн саен кирәк булган сөлге, урын җир кирәк яраклары кебек шәхси куллану әйберләре алуда ярдәм итүне сорады. Сейчас уделяется профилактике коронавирусной инфекции. И соблюдаем все меры профилактики. И у нас такая проблема, что происходит большой износ нашего мягкого инвентаря. Николай Нефёдов мөрәҗәгать буенча ярдәм итәргә ышандырды. Икенче сорау радость халыкка социаль хезмәтләр күрсәтү үзәгенә йөрүчеләргә район басмаларына яздыруда ярдәм күрсәтү турында булды. Мы бы хотели, чтобы вы нам помогли с подпиской на наши периодические издания, как на русском, так и на татарском языке, если... Вот у нас в городе есть такие газеты, как «Новый Зай» и «Зея Факлары». Вот. Было бы здорово, потому что они радуются, когда видят себя на страницах местных изданий. Очень хороший прием был, теплый. Наши вопросы, я надеюсь, что в ближайшее время решатся. И я надеюсь, что мы сможем осветить также средства массовой информации о тех вопросах, которые мы сегодня подняли. Татарстан Дәүләт Советы депутаты сорау гүзерләрне уңай хәл итәчәгенә ышандырды. Адилә Бурханова, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.